Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Аллаһ субхана тааля Коръән Кәримдә Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, валлазина ютуна ма атау ва кулубухум ваҗилатун аннахум иля раббихим раҗиун. Аль-Муъминун сүрәсе 60 аят. Шундый сүзләр әйтә. Аллаһ субхана ва тааля бу аятта әйтә, шулар ди кем изгелекләр алып килеп, гамәлләр кылып, шулар белән шуларны алып килеп Аллаһ субхану ва тааля йөрәкләре аларның тетерди. Чөнки аларның Аллаһ субхану ва тааля кире кайтулары бар. Шул вакытта Аиша радиаллаһу анха сорау бирә, "Я Расулуллаһ" ди, "Бу теге зина кылган, урлаган, аракы эчкән кешеләрдер бу" ди. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи җавап бирә, "Ла бинт я ла я бинт Сиддик" ди, я Абу Бакрның кызы ди. Валакиннахумул ладина юсаллуна. Алар шулар ди, кем намаз укыдылар. Ва ясумуна һәм ураза тоттылар ди алар Рамазан аенда. Ва ятасаддакуна һәм садакасын бирделәр. Ва хум яхафун алла якбал. Валакин алар ди гамәлләре кабул булмады дип куркалар. Һәм Аллаһ субхану ва тааля дәвам итә, Улаика юсариуна фил хайрат. Алар ди изгелектә нишәләр? Нишләр? Ярышалар ди. Ва хум лаха сабикун. Һәм алар алар ди узучылар. Алар узалар. Башкалардан алга китәләр. Ни өчен? Чөнки син 100 метр йөгергәндә, мәсәлән, борылып карасан, артык ни бик каты йөгермисең бит, шулай бит? Ләкин әгәр дә артка карамыйча бик каты йөгерсәң, Аннары финишны бетергәч килеп килеп карасан, инде зур, әлбәттә, үзенчә бер расстояние булачак. Монда да бу кешеләр изгелек кылалар, изгелек кылып Аллаһ субхана тәгалә кабул итмәде дип куркып, башка изгелек кылалар. Әлбәттә, өметләнеп, ләкин курку да бар. Һәм тагын бер изгелек кылалар да, моннан соң тагын башка изгелек кыла башлыйлар. Һәм шулай шулай ук бер изгелектән икенче изгелеккә изгелеккә күчеп, әлбәттә, алар ашыгып-ашыгып күп изгелекләр кылып, Алла баручылардан булачаклар. Һәм менә шундый бездә кызык нәрсә килеп чыга. Кардәшләрем, көн саен торганда без үзебезгә программа куярга мөмкинбез. Үзебезнең нияткә карап. Һәм һәрбер мусульман кешенең, хатын-кызның, ир кешенең булсынмы, безнең программабызда, йөрәкләребездә изгелек кылам һәм гөнаһлардан ерак булам дигән программа булырга тиеш. Әгәр дә иртән белән торып шундый ният белән торсак, шундый ният белән гамәлләр кылсак, әлбәттә, хакыйкый рәвештә без изгелеккә омтылып, изгелек кылып, алга барышлардан булып, гөнаһлардан ерак булачакбыз, иншаллаһ. Һәм Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Имран сүрәсендә, Кунту хайра умматин ухриҗат лин-наси Тәэмуруна бил мәгъруф ва танхауна анил мункар. Сез ди бөтен уммәтләргә чыккан иң яхшы уммәт булдыгыз. Ни өчен? Чөнки сез изгелеккә чакырасыз ди һәм гөнаһ кылырга тыясыз. Гөнаһ кылуын тыясыз ди. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр, менә шул сәбәп, безнең өммәтебез яхшы булуы сәбәбе, без изгелеккә тартабыз һәм гөнаһны кылырга тыябыз. Шуңа күрә кайда гына булмыйк, нәрсә генә бу дөньяда булмасын, Без сезне онытмаска тиешбез, әлбәттә, бу дөньяда яшәгәндә безнең программабыз изгелек кылып, Аллаһ ризалыгы өчен, дөрес ният белән Аллаһ ризалыгы өчен, ул гыйбадәт булсын өчен, без, әлбәттә, гөнаһлардан да ерак сез белән булырга тиешбез. Икенче, икенче яктан, кардәшләрем, вакытыбыз булганда без үзебезнең күңелләребезне, телләребезне, хәрәкәтләребезне изгелеккә борсак, безнең гөнаһ кылырга вакыт җитми инде ул. Һәм ни дәрәҗәдә без изгелеккә омтылабыз, ни дәрәҗәдә игелек кылабыз, шул дәрәҗәдә безнең йөрәкләребездә хәләлгә, изгелеккә мәхәббәт туа бара. Һәм харамга, Аллаһ тыйган нәрсәләргә нәфрәт туачак. Ләкин әгәр дә бер нәрсә эшләмәсәк, тик кенә торсак, әлбәттә, кардәшләр, шул вакытта без отылабыз. Ни өчен? Чөнки монда гөнаһка керү проценты үсә бара. Чөнки адәм баласы бер нәрсә эндәшмичә, бер нәрсә эшләмичә тора алмый. Нәрсәдер эшләргә кирәк, нәрсәдер сөйләргә кирәк, һәм менә безгә Аллаһ Тәгалә фурсат бирә, безне өйрәтә, сез изгелеккә омтылыгыз. Сүздә булсынмы, гамәлдә булсынмы, һәм үзегезгә программа куйгыз. Көн саен торганда мин изгелек кылып, гөнаһтан ерак булам. Һәм төн алдына, йоклар алдыннан үзебезгә хисап кылыйк. Менә бүгенге программа буенча мин яшәдемме? Изгелек кылып, гөнаһтан ерак булдыммы яисә юкмы? Әгәр дә Дөрес ният белән бу гамәлләрне кылсак, изгелекне һәм гөнаһлардан ерак булсак, кардәшләрем, 100% йөрәкләребездә Аллаһка карата, хәләлгә карата мәхәббәт туа бара. Без анардан ләззәт алачакбыз. Тагы да изге кыласыбыз килә башлар. Ә бит галимнәр әйтәләр, изгелек өчен җаза җитәрлек инде, изгелектән соң башка изгелек килә. Бер яктан Аллаһ Тәгалә тагын бер фурсат бирә изгелек кылырга, икенче яктан безнең йөрәкләребезгә изгелеккә карата теләк уяна башлый, мәхәббәт уяна башлый. Һәм шул рәвештә, кардәшләрем, үзебезгә дә, балаларыбызга да, гаиләләребезгә дә яшәргә насыйп булса иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.